Гыйнвар айы кары бураннары белән яңа елның ишекләрен ачты. Кайчан гына кар юк дип зарланган халык бүген уфылдый капка төпләрен кыри, ишек алларын кардан арындыра. Район метеостанциясенең хәбәр итүләренчә, гыйнварның 1 декадасында 27 мм кар яуган. Бу нормадан күпкә артык. Норма буенча ул 10 мм тәшкил итәргә тиеш. Районның төзекләндерү һәм яшелләндерү унитар предприятиесе эшчеләренә дә кар яуган көннәр урак өстенә тиң. Башкириянык мен өзем. Әйе. Менә килдем эшләргә. Тырышкан булабыз инде өстем өчен. Нык мотор ай. Андый мотор җирләр күргән юк әле. Рәхмәт. Мондый тырышлыклары өчен мөслимнең үзләренә. С Нового года много снега выпало. Мы вот тоже не остались, вышли убирать. Погода очень хорошая, весело. С удовольствием убираем снег. Предприятиенең 15 берәмлек техникасы юлларны кардан арындыра. Күп фатирлы йортлар ишек алдында Амкадор трактор эшли. Зур техника керә алмаган урыннарны газ торбасы үткән тротуар өстәкләрен кул белән чистарталар. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.